Сәлем, дуслар. Иң шәп клиплар кит парадын зарыгып көткән барлык тамашачыларга кайнар сәламнарымны юллыйм мен, Айрат Ильясов. Көтмичә, топ клип кит парадына ялгыш кына юлыккан кешеләрне дә шулай ук кайнар сәламлим. Инде көзнең 2нче ае ахырына җитеп килә. Берничә көннән ишекләребезгә ноябрь шакыячак. Көзге салкын кичләрне ничек үткәрергә, күңелләрдә җәй җылысын ничек саклап калырга. Бары тик TMTV каналының тамашачылары өчен топ клип президентларыннан иң файдалы киңәшләр. Тыңлагыз, кулланыгыз, сезнең өчен бер ни дә жәл түгел. Хит парадыбызны яхшы хәбәрдән башлыйсым килә. Топ клипта катнашырга теләүчеләр саны артканнан арта. Алдагы тапшыруларда сезне берсеннән-берсе яхшы һәм текә клиплар көтә. Әлегә бу атнада иң аз тавышлар җыйган клип белән саубуллашыйк. Алып килде талган назлы җилләр, әллә кайдан торна тавышын, торна юлларына тиңлимен, безнең гомерләрнең агышын. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моңнар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моңнар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Яхшы хәбәр белән бергә начар хәбәр дә килә. Барлык яңа клипларны сезгә тәкъдим итәр өчен без бүген 2 иң аз тавыш җыйган резидент белән хушлашырга мәҗбүр. Тагын бүген кем хит парадыбыздан төшеп кала икәнен берничә мизгелдән телевизор экраннары аркылы белерсез. Йөгереп уйнарга, күкләрдән йолдыз сибелгән чакта, учларга җыярга, назлы елмаю бүләк итәргә, моңсуланган җанга, теләсәң барда синеңчә була, йөрәк дөрләп янса, йөрәкләрдә утлар кабына. Ниһаять, яңа резидентыбыз белән дә танышыр вакыт килеп җитте. Беренче җырчыбыз Алмаз Хасанов. Каршы алабыз. Еш күрәм сине төшләремдә, кулың сузып миңа киләсең, үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган, барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган, барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган.
белән тиңләп башкаларны чагыштырып гомер кичәрсең очрашканда баксам күзләреңә белмим инде белмим нишләрсең очрашканда баксам күзләреңә белмим инде белмим нишләрсең сагынуыңны беләм ләкин инде юллар ябылган барлыгың бүген җаннарыма сагыш утты булып ягылган Сабырлыгың сұрап Құдайымнан Туктатмадым киткән шағында Жырларымны минем тыңлаганда Сагынырсың тагын да Жырларымны минем тыңлаганда Сагынырсың тагын да Сагынуыңны беләм ләкин инде юллар ябылган барлыгың бүген җаннарыма сагыш утты булып ягылган сагынуыңны беләм ләкин инде юллар ябылган барлыгың бүген җаннарыма сагыш утты булып ягылган барлыгың бүген җаннарыма сагыш утты булып ягылган сагыш утты булып ягылган барлыгың бүген җаннарыма сагыш утты булып ягылган Икенче резидентыбыз Диана Тажиддинова. Аның клибын игътибар белән карыйбыз һәм әлбәттә тавышлар юлларга онытмыйбыз. Диана, нишләргә? Керегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Син киенәсең клубка кебек, халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмисез, Фанис Фердинандович? Менә, таныш бул. Муды, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Баргыз авылга и нормально киен. Фанис Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунысы хәзер модны.
Özüngden ilk bilmiysin sen, gözlerimden görmiysin sen. Yüreğine de bulsa da düşüme girmiysin sen. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıgalı, seyudunu söndürmüşe ömürge saklıgalı. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıgalı, seyudunu söndürmüşe ömürge saklıgalı. Hıyalımda sine girden, kirek tügel mina güden. Qanadılanıp yerimi kökten, gönlükten seni kütten. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıgalı, seyudunu söndürmüşe ömürge saklıgalı. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıgalı, seyudunu söndürmüşe ömürge saklıgalı. Вот это я понимаю, современный подход. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıgalı, seyudunu söndürmüşe ömürge saklıgalı. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıgalı, seyudunu söndürmüşe ömürge saklıgalı. Seyudunu söndürmüşe ömürge saklıgalı, ömürge saklıgalı. Альбина Ишмурзинның фикере буенча, бернидә салкыннар яхшы күңелле компанияга үтеп керә алмый. Шуңа күрә ул көзге кичләрне якын дуслар белән үткәрергә киңәш итә. Аның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1020 номерына топ клип дип башлап 187 коды белән SMS хәбәр җибәрегез яки TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирегез. Dünya başqalabızın Peterburg, Senden motor şəhər dünyada yox. Beyik həmin görkəm o eşiksiz, Munda kelib qalasın sensizsiz. Sen tılsımlı sirli de tarihi, Həm şuluq vaqtda biraz ruhi. Güzelliğin biyik de ilahi, İlham taba Allah'ımında dahi. Köpürler hem odralar, yılğalar hem kanallar. Eva buya haktınlar, bizniki de şeftinler. Köpürler hem odralar, yılğalar hem kanallar. Saray meydanında var Ermitaş, İshak sabarında oynuyor quyosh. Admiral tizlining o'tkunishi, Ming'a da shahar yolmunda qo'yishi. Tatar tiqrig'i qozon urami, Qozon saburi qozon o'travi. Yashagan Pushkin ham bo'lgan To'qay, Betaraf bo'lirga bo'lmay bo'g'ay. Eva buya haqtinlar, bizniki da shaftinlar. Köpürler ham odralar, yılğalar hem kanallar. Eva buya haqtinlar, bizniki da shaftinlar. Köpürler hem odralar, yılğalar hem
Киләсе резидентыбыз Илнар Сабиржанов салқын көзге кичтә жылыныр өчен барысына да мунчага барырга киңәш итә. Ә инде яныгызда мунча булмаса, әлеге вакытта фатирда ремонт ясаучы Илнарга булышырга барыгыз. Ул каршы килмәячәк. Киресенчә, рәхмәтле булачак. Мәхәббәтнең төсе булса әгәр, синең күзләр дияр идем мин. Сиздермичә, белдермичә генә, күңелемдә урын аладың син. Мәхәббәтнең яше булса әгәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына, йөрәгемдә килеп кердең син. Мәхәббәтне күреп булмый диләр, чагыла бит ул безнең күзләрдә. Ике йөрәк бергә кавышырга, гомре буе барын эзләсәм. Мәхәббәтнең яше булса әгәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына, йөрәгемә килеп кердең син. Мәхәббәтнең яше булса әгәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына, йөрәгемә килеп кердең син. Мәхәббәтнең яше булса әгәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына, йөрәгемә килеп кердең син. Йөрәгемә килеп кердең син. Йөрәгемә килеп кердең син. Салават Миниханов белән Гүзәлемнең көндәлек графигында буш кичләр бик сирәк очрый. Һәм шундый кичләр булса, алар аны телевизор каршында үткәрәләр. Ләкин якын арада андый кичләр булмаячак. Чөнки җырлы моңлы гаилә әлеге вакытта бар көчләрен, көннәрен һәм кичләрен концертка әзерләнүгә багышлаганнар. Син һәм мин җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 185 коды белән SMS юллагыз.
жүрейсің? Бұл мұнда ма? Мұнда. Сен өзің? Тройнорничка. Акыра, посихлана, баш, тизгина саткызы. Эй, где ты ходишь? На работу опаздываешь, зарплату требуешь. Aşağıda. Sonra Türkçe vaktinde gele zarfata alar. Sen ne istiyorsan? İstiyorsan işte. İşte mi senin golü? Niko düşmüşsün Senin bir qarashing, bir nazlı qarashing, qushday qanotlantirdi meni. Şak tüzüp duram hisler kanatında Işan buğay kuklarga indi Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, baxitimde sin. To'g'ri do'stim suygan yorim, ko'klar qovushtirgan baribir sen ham men. Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, baxitimde sin. To'g'ri do'stim suygan yorim, ko'klar qovushtirgan baribir sen ham men. Bir yılmayı jide Kunglim erip gide Yemlene oyaza günlerim Biraz ko'rinib tursam, seni bek sog'inam. Uchrashuvlar kutam go'zalim. Uylarimda, jirlarimda sin. Ümitimda, baxitimda sin. To'g'ri do'stim suygan yorim, ko'klar qovushtirgan baribir sen ham men. Uylarimda, jirlarimda sin. Ümitimda, baxitimda sin. To'g'ri do'stim suygan yorim, ko'klar qovushtirgan baribir sen ham men. Dağlar sızılıp bata, günler yemli uzar, hisler kışı günden gün orta. Yürekler jilgine, birden bulup dibe, baxit şu buladır dünyada. Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, baxitimde sin. To'g'ri do'stim suygan yorim, ko'klar qovushtirgan baribir sen ham men. Uylarimda, jirlarimda sin. Ümitimde, baxitimde sin. To'g'ri do'stim suygan yorim, ko'klar qovushtirgan baribir sen ham men. Киләсе резидентыбыз Нурзада бик иҗади кеше. Шуңа күрә кичләрен дә, ялларын да иҗат белән бәйләргә тырыша. Театрларга, концертларга йөри. Соңгы арада рәсемнәр ясау белән малга башлаган. Сез рәсем төшерә белмәсәгез, борчылмагыз. Кулга кисточка тотып, буяулар белән ак битне төрле төсләргә буягыз. Ул үзенә күрә сәнгатьнең бер төре. Aslarından gülüp gül yılmayıp yürüysün Nişik güne sözlerini söyleyip elip söyleysin Tırışasın, buluşasın, kungelen erken senin Apamның bәхеті buldu, Allah'a şükür deymen Həllərini bilip durasın, senin bir canın tuzmi Tuğan canlı, oğan bulğan, ol bizning jizni Həllərini bilip durasın
Olsan жизни син bizga kerak. Turmushning turli kunida bo'lchi gil bizga terak. Baxtli bo'lib yashasing, yo'g'almasin qadring. Ishlaring o'ngib tursin, uzun bo'lsin umring. Nendey majalis bu? Hallarni bilib turasың, sening vijoning tuzmay. Tug'an jonli o'ngam bo'lgan ul bizning жизни. Hallarni bilib turasың, sening vijoning tuzmay. Tug'an jonli o'ngam bo'lgan ul bizning жизни. Hallarni bilib turasың, sening vijoning tuzmay. Tug'an jonli o'ngam bo'lgan ul bizning жизни. Men ne ishmasam жизни, bilmaysizmi endi. Hallarni bilib turasың, sening vijoning tuzmay. Tug'an jonli o'ngam bo'lgan ul bizning жизни. Hallarni bilib turasың, sening vijoning tuzmay. Tug'an jonli o'ngam bo'lgan ul bizning жизни. Tug'an jonli o'ngam bo'lgan ul bizning жизни. Келесі резидентіміз Рифат Зарипов жыршы кебекіне түгел, юмор ұстасы боларaq та танылған. Күзгі салқын кишләрне ул юмор белән бәйләргә киңәш итә. Юморның файдасы инде галимнәр белән дәлилләнгән. Елмайган, көлгән кеше узаграк яши дә, тизрәк ябыга да. Менә инде без сезнең белән Рифатның ябыгы сирен ачтык та. Vaqt uşağında devir yana, Uqta yatılğanda jirde yıllar, Eng yaxşı söz aytilmişe qalar. Bu vaqt tam nidir tam demek, O'zgarada tura kunda dunyo. Şükür edersin her günüme, Ey Xudayım sabırlık bir mina. Yaşav temi unutulup bara, Dünya gemi uzaklarga o'tgan. Sabırlıklar sırrım dostuğanıga, Sabır etken muradına jetken. Bu vaqt tam nidir tam demek, O'zgarada tura kunda dunyo. Şükür edersin her günüme, Ey Xudayım sabırlık bir mina. Aşıqlar, aşkınlar bilen, Bizning yürek tutaş yalqın iken. Yar sularını basar sabır sırrım, Sabır tibi sarı altın iken. Bu vaqt tam nidir tam demek, O'zgarada tura kunda dunyo. Şükür edersin her günüme, Ey Xuday
Барлык бир безгә. Келесі резидентларыбыз Азат һәм Алсу Фазлыевлар кунакка барырга киңәш итә. Яисә киресенчә, кунакларны үзегезгә чакырырга. Иң мөһиме, мондый кишләрдә ялгыз булмаска. Алсу белән Азатның киңәшен игътибарга алабыз да, аларның клибын карыйбыз да, аларга кунакка җыйнабыз. 3нче урын иясе сезнең экраннарыгызда. Бабай, ни өчен безнең авылны байлар сәрдәләре дип атаганнар? Не үшін мен? Тарихлардан күренә синең атамаларың, мираска бай син авылым, кадерле туган ягым. Дөньяның бер пишмагында җәннәттәй табигать теле, туган авылга мәхәббәт биләп алган йөрәкне. Байлар сәрдәгәнем, болыннарда гөлләрең, җанга шифа дава бирән нур зилә чишмәләрең. Байлар сәрдәгәнем, синдә яшьлек эзләрем, балар шакның сукмаклары, һәр көннең газизләре. Шитешмәс инеш буенда зирекләрнең шаулавын, сагынып кайтам туган авылым, даулы урманнарым. Бер елгасы су буенда үскән тал тирәкләре, авылымның саф һавасы күтәрә күңелләрне. Байлар сәрдәгәнем, болыннарда гөлләрең, җанга шифа дава бирән нур зилә чишмәләрең. Байлар сәрдәгәнем, синдә яшьлек эзләрем, балар шакның сукмаклары, һәр кемнең газизләре. Гомергә синдә бит тырыш халкым, итекчеләр авылы дип атырга бардыр хакым. Менеп сәрә тауларына көч алам сиңа кайткач, туган авылны онытмый яшикче әйдә яктан. Байлар сәрдәгәнем, болыннарда гөлләрең, җанга шифа дава бирән нур зилә чишмәләрең. Байлар сәрдәгәнем, синдә яшьлек эзләрем, балар шакның сукмаклары, һәр көннең газизләре. Байлар сәрдәгәнем, болыннарда гөлләрең, җанга шифа дава бирән нур зилә чишмәләрең. Байлар сәрдәгәнем, синдә яшьлек эзләрем, балар шакның сукмаклары, һәр көннең газизләре. Илнур Юламанов белән Альбина Килдеголова кичен эштән соң җылы пледка төренеп, кайнар шәйләр эчеп, телевизор каршында яраткан тапшыруларны карарга киңәш итәләр. Мин алар белән килешәм. Мәсәлән, пәнҗешәмбе кичке 7дә TMTV каналында бик шәп тапшыру бара. Шул тапшыруны карап утырганда бернинди дә күз куркыныч түгел. Хит парадыбызның көмеш призеры каршы алабыз. Тормышулай кырылган, Ходай бабай безгә парлар җибәргән.
Очрашсыннар, табышсыннар, яратышып кавышсыннар, бәхетләре үз кулында дигән. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Җирдә сезне фәрештәләр җыраштырган, ә йолдызлар һаваларда кавыштырган. Мәхәббәтне нык саклагыз, бәхетләрне югалтмагыз, гомер юлын бергә тигез атлагыз. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй котылы керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Җирдә тормыш шулай корылган, Ходай бабай безгә парлар җибәргән. сине минеке җаным диеп, Мин синеке ярым диеп, яшәгез сөеп сөелеп дигән. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Йөрәкләр типсен мәңге бергә. Илнур Рамазанов заман белән бергә атлаучы егет. Өйдә шәйләр эчеп утыру аның өчен түгел. Дуслары белән кинога бару яки KFC ресторанында утыру Илнурга күпкә яхшырак һәм күңеллерәк күренә. Сез дә үзегезне өйдә утыручылар рәтенә кертмисез икән, Илнурдан үрнәк алыгыз, дусларыгыз белән берәр кая күңел ачарга чыгып китегез. Хит парадыбызның лидеры котлыйбыз! Жырларымны сиңа арнап, сәхнәләрдән торам карап. Аңлыйсыңмы исемне, дөньядагы иң чибәр кыз. Карашларың кайнар ут кыз, әйтче миңа исемең. Бер кулыңны серле салау, оялма син, булшы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Бер кулыңны серле салау, оялма син, булшы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән.
aşık buldum. Senden gene hazır oyam, çulpanım sen tağımda. Bir kulağımda serler salal, ay almasın bul şakayal. Kütüm sinen tek bir sözden, şalatırla kungel kugen. Bir kulağımda serler salal, ay almasın bul şakayal. Kütüm sinen tek bir sözden, şalatırla kungel kugen. Serle salal, kungel kugen. Serle salal, bu şakaya tek bir sözden, şalatırla kungel kugen. Bir kulağında serle salal, ay almasın bul şakaya. Kütüm sinen tek bir sözden, şalatırla kungel kugen. Bir kulağında serle salal, ay almasın bul şakaya. Kütüm sinen tek bir sözden, şalatırla kungel kugen. Менә инде безнең тапшыруыбыз да ахырына якынлашып килә. Кичләрегез күңелле һәм яхшы кәефтә үтсен дигән теләк белән калам мин Айрат Ильясов. Хушлашыр алдыннан сезгә елның иң көтелгән вакыйгасы Татар җыры халыкара эстрада фестивале турында искә төшереп үтәсем килә. Быел грандиоз чара 17 декабрьдә Пирамида концертлар залында узачак. Бары тик лаеклылар гына алтын барысыннан яулаячаклар. Билетлар алырга ашыгыгыз, белешмәләр өчен телефон сезнең экраннарда. Шушы мезгилдә мин сезнең белән саулашам. Пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.